Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга төбә кайбер темалар турында. Мәктәп укучылары өчен яңа түләү кайчан ата-аналар гариза бирә алачак? Чаллыда яңа мурал өстендә эшләр тәмамланып килә. Шәһәрдәшләр өчен рәссам Марат Билалов нәрсә әзерләгән? Татарстанлыларны 20 июль көнне өстәмә ял көтә. Бу ни белән бәйле? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 47 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 14 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23047 очрагы билгеле. Аларның 20621 терелгән, 51 узган тәүлектә. 15 июльдән 6 яшьтән алып 18 яшькә кадәрге балаларга бер тапкыр бирелә торган түләү өчен гаризалар кабул ителә башлый. Шулай ук түләүне төп гомуми белем бирү программалары буенча белем алучы 18 яшьтән 23 яшькә кадәр мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр алачак. Финанс ярдәме суммасы 10 000 сум тәшкил итәчәк. Чаллыда түләүгә 98 меңгә якын бала дәгъва итә. Бу максатларга барлыгы 1 миллиард сум тирәсе акча кирәк булачак. Гаризаны 3 ай ярым дәвамында октябрь ахырына кадәр дәүләт хезмәтләр порталында тапшырырга мөмкин. Мамам необходимо на портале госуслуг посмотреть, если заявление пришло, обязательно посмотреть, правильно ли все заполнено. Если все заполнено правильно, оставить пока заявление. После 15-го это заявление нужно будет отправить на портал, через портал госуслуг. Также просто кнопочку нажать «Отправить». Если вдруг какие-то изменились, реквизиты изменились вдруг, или изменились еще какие-то документы поменялись, адрес поменялся, еще что-то, то нужно обязательно изменить это все и также пока оставить, и после 15-го сделать отправку этого заявления. Аварияле чыгу юлы ачкычка ябылган. Янгын булган очракта ни эшләргә? Мондый сорауны без кайнар элемтә аша алдык. Сүз 47 дә 36 да 6 күп катлы йорты турында бара. Проблеманы Розалия Фахриддинова ачыклады. У нас есть сигнализация пожарная, она сразу срабатывает. Я иду и открываю дверь. 16 катлы күп фатирлы йорт янгын сигнализациясе белән җиһазландырылган дип сөйли вахтер. Әмма биредә яшәүчеләрне башка әйбер борчый. Күп фатирлы йортта 2 керү юлы бар. Берсе баскыч белән, икенчесе 2 лифт белән җиһазландырылган. Әмма өскә бару бары тик лифт белән генә күтәрелеп була. Баскычка алып баручы ишек ачкычка ябылган. Янгын очрагында чабырга юл юк ди чаллылар. Она там должна открываться, если лифты не работают. А тут по просьбе только открывают. Она всегда не открывается. А ваше отношение к этому? Такого просто не было. Вот 10 лет живем. Запас чыгу юлының ачкычы вахтерда. Гадәттән тыш хәл булган очракта ул аны вакытында ачарга тиеш. Тик баскычны икенче яктан ачып булмый. Моның өчен вахтерны көтәргә туры киләчәк. Это, наверное, жильцы, здесь старший по дому тоже есть. Может быть, через них это согласовались, здесь закрыть решили. Замок висит. У меня есть замок. Если кто подойдет, я открываю. Что-то надо будет. Пожар смотрит, сразу охранник стоит здесь, вахтерша. Хәлне аңлату өчен без паритет идарәче компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Хезмәт күрсәтүче оешмада шалтыратуларга һәм хәбәрләргә җавап бирмәделәр. Директорны бер атна дәвамында урынында тотып булмады. Халык әйтүенчә, алар да җитәкчелеккә шалтырата алмаган. Почему на звонки не отвечаете, и даже директор никогда у нас на связь с нами не выходит? Я же откуда могу вам сказать такую информацию? Розалия Фахриддинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Нәтиҗә көтелгәнчә булмаган. Подсолнухи бистәсендә беренче һәм бердән-бер автомобиль юлы төзелеше дәвам итә. Әмма җирле халык көтеп алынган эшләрдән канәгать түгел. Ни өчен? Лилия Гатина ачыклады. Узак еллар дәвамында Подсолнух бистәсендә яшәүчеләр үз поселокларында юллар барлыкка килү өчен көрәште һәм моңа ирештеләр дә. Менә ниһаять эшләре башланды, әмма шатлык озак дәвам итмәде. Подсолнух бистәсендә юлны өске катламын җәймичә генә төзәячәкләре билгеле булды. Дорога ужас для машин, кошмарные иномарки, я здесь уже не катаюсь, только на такой машине, как говорится, поэтому на другой не проедешь. То, что без верхнего слоя, как говорится, на следующий год ее опять надо будет ремонтировать по-любому. Обмывание денег только и все. Когда вот будут, как КамАЗ, видите, проезжают груженные, вот по этой будут по мелкому слою проезжать, они просто эту первый слой нарушат весь, и потом опять, чтобы положить второй, надо будет восстанавливать первый слой, и опять же те же деньги будут вкапываться, в землю просто зарываться и все. А асфальт когда они положат? Через 2 года. Но опять же, пока эта щебенка будет лежать
работы строительные все ведут, это грузовая техника и прочее, они щебеночный слой этот быстро разрушат. Тогда смысл будет этот асфальт ложить, это все по новой надо будет подготовку делать. Жерлі холықның шеклерін подрядчы торатты. Аның сөзлеріне қарағанда асфальты бетонның үскі һәм асқа қатламнары арасында айырма юк. Әмма ул берде яшәүчеләрнең фикерләре белән дә килешә. Мондый ысул белән салынган юлның файдалану вакыты кими, әмма бу финанс җитмәү сәбәпле мәҗбүри чара. В 2020 году распоряжением Кабмина выделено финансирование в размере 50 миллионов рублей, в том числе на 6 миллионов рублей на проектные работы, 44 миллиона на строительно-монтажные работы. Этот лимит освоен. В текущем году распоряжением Кабмина выделено в начале года 50 миллионов рублей. И для того, чтобы обеспечить строительство автомобильной дороги до транспортно-эксплуатационного состояния, дополнительно выделено 100 миллионов рублей. Эшләрне 1 сентябрьгә тәмамлау планлаштырыла. Шул ук вакытта Чолдан Подсолнух бистәсенә кадәр автобуслар йөри башлаячак. Тик озакка микән халык өчен бу сорау элеккечә ачык кала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда яңа мурал эшләнә. Эшләр инде тәмамланып килә. Исегезгә төшерәбез. Объект Татарстан бакчачылыгына һәм уңышка багышланган. Граффити 53-21 йорт фасадында А һәм Б блоклары арасында урнашкан. Рима Тубриева декрет юлында җәен үз вакытының күп өлешен урамда үткәргә тырыша. Элек йорт соры һәм күңелсез булып күренсә, хәзер ул ерактан ук балкып тора ди Чаллыла. Такое разнообразие, сразу прям такой дом красивый, прям взгляд приковывает. На главных проспектах я думаю, что вот подобное творение было бы замечательно, смотрелось бы, как-то оживило и разукрасило наш город. 53-21 йорт фасадындагы А һәм Б блоклары арасындагы граффитины июнь уртасында ук ясый башлаганнар. Хәзер шәһәр халкы татар милли киемендәге кызны күрә ала. Бу инде эшнең икенче өлеше, беренчесендә алма бакчасы сурәтләнгән. Бу идея Чаллы рәссамы Марат Билаловныкы. Данная композиция как символ плодородия нашего края. И если посмотреть, тут въезд на экобазар. Ну вот оно все вместе, переплетение. Трудность была то, что было жарко. Сейчас температура спала, и, надеюсь, мы уже закончим в ближайшее время. Бу әле чалларны шаккатырга ниятләгән соңгы мурал түгел. Рассам сүзләренчә, август айында ул үзенең яңа эшенә керешәчәк. Япон рассамының Большая волна картинасын тормышка ашыру планлаштырыла. Граффити 4-нче комплекстагы берничә йорт фасадында барлыкка киләчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. 20 июль Корбан гаете уңайыннан Татарстанда эшләми торган бәйрәм көне дип игълан ителде. Тиешле указга Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы Россия Федерация хезмәт кодексы нигезенә эшләми торган бәйрәм көн алдыннан эш көне яки сменаның озынлыгы 1 сәгатькә кыскара дип искәртә. Чаллыда 20 июльдә бәйрәм намазлары 15 мәчеттә узачак. 20 июльдән 22 июльгә кадәр Сидоровка бистәсендә элекеге ит комбинаты янында корбан чалу оештырылачак. Чараларны үткәрү урыннарын саперлар, кинологлар тикшерәчәк. Махсус хезмәтләр бәйрәмнәрдә тәүлек буе кизү торачак. Ә мин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ Госзайм. Ставка 11% годовых. Также выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107. Глазная клиника Газизовых. Современная хирургия катаракты и глаукомы. Лечение близорукости у детей. Набережные Челны, дом 1408. Телефон 35 75 75.